Дәвам итәбез һәм экраннар алдына Олы Труев авылында гомер кичерүче мөхтәрәм милләттәшебез Гуданова Зифа Исхак кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны улы Расим, оныгы Сабир, кызы Наилә, Евлашевадан сеңлесе Алсу, кияве Хамид, племянниклары Азиз, Алмаз, Нижневартовск шәһәреннән сеңлесе Гүзәл, кияве Яхья, племяннигы Марат котлап иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Хак Тәгаләнең әмере буенча без гаиләдә 3 кыз бала булып үстек. Апабыз Олы Труев авылының мәктәбен тәмамлагачтан соң экономика ният техникумында белем алды. 1989 елны үз мәхәббәтен очратып киявгә чыкты. Бер елдан соң беренче баласы улы Расим туды. Аннары шатлыгы булып, күз нуры кызы Наилә дә дөньяга аваз салды. 30 ел татулыкта, мәхәббәттә алар җизнәбез белән матур гомер кичерделәр. Тормышларын булдырып, алар нык тырышлык куйдылар. Ләкин апабызның гомерлек мәхәббәте бик тиз сынды. Көтмәгәндә җизнәбез бик иртә үлеп китте. Алланың рәхмәте яусын балаларына, туганнарына, якын күршеләренә, аның кайгылы чагында гел янәшәдә булып, авырлык, хәсрәтен җиңеп чыгарга ярдәм иттеләр. Без апабызга карт йортка кайткан сыман булып кунакка йөрибез. Әниебез шикелле безне аңлап, гел киңәшләр биреп, ачык йөз белән, сый тулы хөрмәт, нигъмәт белән каршы алып озата ул безне. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр укыйбыз. Газиз әниебез, рөхсәт ит, синең алдыңда бүген түбән генә башыбызны иеп барысы өчен дә рәхмәт укырга. Син зур хәрефтән ана. Безне яратып, безнең өчен гел кайгыртып яшисең. Юбилееңдә сиңа Алладан тик озын гомер сорыйбыз. Син исән булсаң, без дә бәхетле булачакбыз. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп җилләрдә шаулый. Алтын аның куллары ла, көмеш булсын саулыгы. Бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Җитештек алтын төслебез бик күркле юбилейга. Ниләр генә теләк итеп сиңа икән салырга. Теләгебез безнең гади, алда гомерләр көтсен. 50 яше генә түгел, 100 яшьлеге дә җитсен. Иң кадерле апакаем, сөекле бәгыркәем, көтсен сине бары шатлык, алда тик бәхеткәең. Үзең алтынга тиңәле, сабырлыгың көмештәй, яшә алда бары көлеп, нурлар шәшеп кояштай. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Ападан да күркәм кешеләр бу дөньяда юк дибез. Хөрмәтле Зифа Исхаковна, бар теләкләр дә чынга ашсын. Бәхетле булып, матур гомер кичерегез. Апаемның туган көне, көтелеймін шын күңелдән. Киләчәк дигән уйлары кабул булсын бүгеннән. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Без бер тамырның гөлләре, син бик тә якын миңа. Озын гомер сәламәтлек теләп каламын сиңа. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле.
Җырлап торсын күңелең, җырлап торсын күңелең.